Сәлем дуслар, эфирда мин Мөнир Рахмаев һәм яшьлек тавышы резидентлары. Беләсезме, мин бик күп сөйләшергә яратам. Бүген резидентларыбызга да шундый сорау белән мөрәҗәгать иттем. Сез аралашучанмы? Күп сөйләшәсезме? Сер саклый беләсезме? Шул сорауларга җавап эзләдем. Хәзер берсен дә калдырмый сезгә сөйлим. Киттек. Хит парадыбызның кагыйдәләре шундый. Бер резидентыбыз белән саулашабыз. Җырны яшьлек тавышында соңгы тапкыр тыңлап алыйк. Canım işlerine kışkırırman işitile gidip ya bulmasam Jide dingiz kişip min kilirme senin yanına Kışkırırman işitile gidip ya bulmasam Kişip min girme senin yanına Barır yıllar ne bilem birin bulurman mı Nereden berin senin eğer bulmasam Etşin işlerine Kışkırırman işitirim Kişip min girmem senin yanına Kışkırırman işitile gidip ya bulmasam Jide dingiz kişip min girmem senin yanına Gelirsin benim yanıma Премьера. Миндә сезнең өчен яңа җыр бар. Игътибар экраннарга бергәләп карыйбыз.
Yapraklar koyular altın kubelekler gibi bugün birisi istegesi in başıma gelip düştü altın yaprak salkın yaprak yoldan yazgan jiller ezgen mina gelip sayınasın saklap qal deb sarı kezidan altın yaprak salqin yaprak yoldan yazgan jiller ezgen mina kelib sayınasın saklap qal deb sarı kezidan bit sağışsın bit jiller birde jiller alır ışıp gidip barırsın bit altın yaprak salqin yaprak yoldan yazgan jiller ezgen mina kelib sayınasın saklap qal deb sarı gözüden yapraklar koyular sınğa qalgan hisler kebek muhabbetim qoyundan sarı yaprak bulup düştü altın yaprak salqin yaprak yoldan yazgan jiller ezgen mina kelib sayınasın saklap qal deb sarı kezidan altın yaprak salqin yaprak yoldan yazgan jiller ezgen mina kelib sayınasın saklap qal deb sarı kezidan sayınasın saklap qal deb sarı kezidan Regina һәм Венера Ахмеровлар серләрен бер-берсенә сөйли. Регинаның сыры Венерада, ә Венераныкы Регинада саклана. Игезәк булуның тагын бер плюсы да инде бу. Мин синең бәхетең, шатлыгың, җырын ошатсагыз, тавышлар юллагыз дуслар. Şaşı bulup üstüm Üzüm olsun min üzüm ol Kaldırma yıllar tuzağının
Мөршит ятlar кулына ташлама. Бәхет өчен килдек бу дөньяга. Гомер язы яңа башлана. Син сөю бу тормыш язының. Иң матур, иң гүзәл саф гөлем. Мин синең шатлыгың, бәхетең. Үз ярым син минем. Күз итмәсәң, мине яр итмәсәң, ялгызымны утта яндырма. Кайнар утларыңда үләрмен мин, кырауларда зинһар калдырма. Син сөю бу тормыш язының, иң матур, иң гүзәл саф гөлем. Мин синең шатлыгың, бәхетең. Үз ярым син минем. Болыннарда жаным шешекләр күп, сайлаганнар әйдә сайласын. Башкаларны өсән тик соңына, үкенерлек кенә булмасын. Син сөю бу тормыш язының, иң матур, иң гүзәл саф гөлем. Мин синең шатлыгың, бәхетең. Үз ярым син минем. Син сөю бу тормыш язының, иң матур, иң гүзәл саф гөлем. Мин синең шатлыгың, бәхетең. Үз ярым син минем. Мин синең шатлыгың, бәхетең. Үз ярым син минем. Үз ярым син минем. Үз ярым син минем. Мин синең шатлыгың, бәхетең. Үз ярым син минем. Ришат Шәйхетдинов сер саклый белә, ә үз серен хатынына гына сөйли. Мин үзем бик аралашучан кеше, дуслар белән җыелсак, мин игътибар үзәгендә, дип елмайды Ришат. Ришатның коды 073. Aşkıma sin meni yuğaltırga, Yüreğinden sızıp taşlarga. Durmuş yolu tik başlandığına, Nige yalğız şudan başlarga. Sin unutma bizning nikah kişi, Vağdalarin yürek türünde. Biz qabızgan uşak dürlep yansın, Qalsın bizden sağınıp süylergen. Sin unutma bizning nikah kişi, Vağdalarin yürek türünde. Biz qabızgan uşak dürlep yansın, Qalsın bizden sağınıp süylergen. Sevgili berelerdegine, Niga aşılganın kütmezken, Ağırlıklar kilse ikev berge, Niga jitekleşip ütmezken. Sin unutma bizning nikah kişi, Vağdalarin yürek türünde. Biz qabızgan uşak dürlep yansın, Qalsın bizden sağınıp süylergen. La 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 la.
Тәуге мәхәббәтең Ходай биргән саклы гомергә Дөнья булгач төрле хәлләр була Әрне салма сөйгән күңелгә Син онытма безнең никах кичен Вәгъдәләрен йөрәк түрендә Без кабызган учак дөрләп янсын Калсын бездән сагынып сөйләргә Син онытма безнең никах кичен Вәгъдәләрен йөрәк түрендә Без кабызган учак дөрләп янсын Калсын бездән сагынып сөйләргә Без кабызган учак дөрләп янсын Калсын бездән сагынып сөйләргә Калсын бездән сагынып сөйләргә Ишеттегезме? 15 апрель көнне Пирамида концертлар залында TMTV премияларын тапшыру тантанасы узачак. Син бу тамашаны күрергә тиеш. Билетларны кассир.ру, концерт.ру сату нукталарында алырга була. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Жаным, әйдә кирю машинасы алыйк әле. Алмыйбыз. Әйдә алыйк инде. Әнә күрше хатыны Сәвияләр дә алганнар. Акча юк дидем бит инде мин сиңа. Әйдә алайса кредитка алабыз. Алмыйбыз. Әйдә алабыз дим бөтен кеше ала хәзер. Кеше куян куа диеп мин дә куа башладым. Акча эзләп банкларның бусагасын таптадым. Кәгазь җыеп бурычка дип акча җыя башладым. Кредит алгач кесә калын эшемне дә ташладым. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Үземне бик бай хис итеп җилдерәм машинада. Миннән генә калмасын дип кредитка бит тамсыда. Тагын нәрсә алып була барысын да алабыз. Алдын артын уйламыйча әй дөньяны куабыз. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Кредит алгач шундый рәхәт икән. Хатынны да кредит итеп ул алып булса икән. Берничәне алыр идем сылтан булып мин күптән. Әтәч сыман йөрер идем тавыкларым ияртеп. Кредитны түләтергә дип һәрберсен эшләдем. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп түләгән иң кызыклы заманда. Эх, кредит ипотека гомер буе түләргә. Әҗәтле кеше үлмиде кая безгә үләргә. Яша дустым озак яша бу әҗәтле дөньяда. Бишне ун итеп
tüləgən en qızıqlı zamanda Bişnəğun etib tüləgən en qızıqlı zamanda Hey! Әлбетте, Мәбәрәк кеше сырын саклый белсә дә, башкаларга үз сырын бер кайчан да сөйләми. Сыр бит ул, ник аны башкаларга сөйләргә кирәк? Ди Люция. Серле җырчыбыз Люция өчен 1320 номерына тавышлар юллагыз. Эльвира Кашапова бу мәсьәләгә бик җитди карый. Кеше ышанып сырын сөйләгән икән, аны сакларга кирәк. Ә үз серләремне беркемгә дә сөйләмәскә тырышам, диде Эльвира. Ә мин сыр сакламыйм. Эльвираның кодын әйтәм. 078 кодын 1320 номерына юллагыз. Бакчамда үскән гөлләргә синдей биреккә мөрәлләм чәчкәләрдәй назларыңа
Безгә булып бер үзеңне Димәле, киләле Җәннәт бакчасы ишеге Бергәлә башыйгалы Берләгәнле бергәле Күз салынды бергәле Сөюләр көюләр Синең өчен генә Бергәле бергәле Күз салынды бергәле Сөюләр көюләр Синең өчен генә Синең өчен генә Синең өчен генә Базарбай Бекчентаев сыр саклый белә. Миңа дәүләт сырын әйтсәләр дә була. Кешегә сөйләп йөри торган гадәтем юк, дип елмайды Базарбай. Сагынам Ләйлә дип җырлаучы Базарбай Бекчентаевны тыңлап узыйк. Урамнарда сенсіз ялгыз йөрим Утлар яна балкып хәриде Тәрәзәләрдән гүлләр сап нур суза Чәчәкләре синдә илә-илә Тәрәзәләрдән гүлләр сап нур суза Чәчәкләре синдә илә-илә Аерылып юллар үтте еллар Сулар сыман акты гомердә Көмеш булып чигәләргә кунган Безнең моң сагышлар Ләйлә Көмеш булып чигәләргә кунган Безнең моң сагышлар Ләйлә Көмеш булып чигәләргә кунган Безнең моң сагышлар Ләйлә Икәү йөргән сукмакларга табан Талпына бит күңел әле дә Хәтер көзгем шәүләң шагылдыра Мин сагынам сине Ләйлә Хәтер көзгем шәүләң шагылдыра Мин сагынам сине Ләйлә Хәтер көзгем шәүләң
Яшьлек тавышы резидентлары өчен 1320 номерда тавышлар юллагыз яки TMTV каналының рәсми сайтына кіріп тавыш калдырыгыз. Әлеге Ләйсән Рафикованы тыңлап узыйк. 3нче урынга лайык булган җырчыны каршы алыгыз. Yetşumudan izgelenip dallar, başların yiyenler dulkınğa. Dulkınlar dalının göz yaşların, sağışların ilde ukkınğa. Dulkınlar dalının göz yaşların, sağışların ilde ukkınğa. Seni gine oylap yanıp yaşayım, düşlerimde işten davışığına. Sen bulama bari dünyama dur, ümit edip yaşayım kavuşuna. Seni gine oylap yanıp yaşayım, düşlerimde işten davışığına. Yaşaume Iraklardan qaytkan qırı qazları Onlarda bit borsuz yaşamni Iraklardan qaytkan qırı qazları Onlarda bit borsuz yaşamni Seni gine oylap yanıp yaşayım Düşlerimde işten davışığına Berileler üzenge Sigen kişi düze sabır iden Xuda yerden birsin düzgenge Sigen kişi düze sabır iden Xuda yerden birsin düzgenge Seni gine oylap yanıp yaşayım Düşlerimde işten davışığına Aygül Mustafa'nın sırrın irine gine sili. Min ona ışanam. Sırrımne bir kimge de şişmeyecek. Ondan da kadirlere kışın dünyada yok dedi Aygül. Yüreğimde tuğan havalım jırı bilen ekranlarda Aygül Mustafa'na. Sizning ekranlarda kimish medalyasi. Uzaktalar meni sipap şaşlarımdan Sağışlanmasın mağlanma Sağışlardan doğan manlarımda yüzüp Qaytarmın min tanlar doğanda
Динара Шайдуллина үзен бик аралашучан кеше дип саный. Кунаклар җыям, үзем кунакка йөрергә яратам. Моңа карамастан, олы кичкенә серләрне дә саклый беләм. Шуңа күрә күпләр миннән киңәш тә сорый, ди Динара. Ә хәзер Динара башкаруында пар канат җырын тыңлыйбыз. Яшьлек тавышының беренче урынын каршы алыгыз. Ялгыз канаты җилеп буламый, менеп буламый юреләргә. Язмышка язганы яр кирәк, мәхәббәт дип дөрләргә. Син минем ошар канат, мин синең ошар канат. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгәрен ошарбыз алга карап. Син минем ошар канат, мин синең ошар канат. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгәрен ошарбыз алга карап. Шатлык тыйып яшәр өчен сине кирәкле янымда. Назлы хисләр чәчәк атты гөлләр булып җанымда. Син минем ошар канат, мин синең ошар канат. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгәрен ошарбыз алга карап. Хыял мәхәббәт иленә барып җитәр өчен дә. Бар канатлар бәхет булып кала ул үз бишендә. Син минем ошар канат, мин синең ошар канат. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгәрен ошарбыз алга карап. Син минем ошар канат, мин синең ошар канат. Бар канатлар булып икәү, игеләп тормышның күгәрен ошарбыз алга карап. Бар канатлар булып икәү, бар канатлар булып икәү, ошарбыз алга карап. Шулай итеп, бер сәгать узып та китте. Резидентларыбыз белән таныштырдым. Сыр саклый белү, белмәүләрен ачыкладым. Хәзер саулашсам да була. Киләсе атнада очрашырбыз дип мин Мөнир Рахмаев сезнең белән саулашам. Пока-пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.